Bismillahirrahmanirrahim. Кай вакыт кеше ураза вакытында онытылып ашый, онытылып эчә һәм җинси якынлык кыла. Шул очракта аның уразасы бозылмый. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Мен насия ва хуа саим, фа акала ау шариба, фальютимма саумаху, фа иннама ат'амаху Аллаху ва сақаху." Мәгънәсе, әгәр кеше уразалы килеш онытылып ашаса, эчсә, үзенең уразасын тәмамласын, чөнки Аллаһ Тәгалә аны ашатты һәм эчетте. Түбәндәге хәлләр уразаны бозмый. Мәсәлән, беренчесе ул колакка су эләгү һәм колакка дару салу. Икенчесе күзгә дару тамызу. Өченчесе ураза тоткан вакытта су кыйну, хәлсезләндерми торган мунча керү. Дүртенчесе үзең махсус кысарга теләмәгәндә кысып җибәрү. Бишенчесе җыклаганда үзлегеннән мәни чыгу, яки полюция. Алтынчысы анализларга канны тапшыру һәм донорлыкка канны бирү. Җиденчесе ялгыш кына тамакка тузан яки төтен эләгү. Һәм сигезенчесе ул текерекне җитү. Аллаһның сөекле бәндәсе Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям булай диде: "Ураза тотыгыз, сәламәтлеккә ирешерсез." Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.